Эфирде аңалықлар вақты студияда Алсын Нұриева. Исермісіз бүгінгі шарылышының төп темалары. Жылылық жіберу жидді аварийлерсіз башқарыла. Келіп шыққан проблемалар оператив рәуіште хәл итілі. Чем оперативнее жители сами будут спускать воздух, тем быстрее мы сможем постоянно запустить каждый дом. К сожалению, управляющая компания физически не сможет оббежать за кратчайшие сроки все квартиры и перепустить стихи. Шисталық һәм тәртип урнаштырдылар. Әлмәттә күзгі ғымы шәһәр өмәләренә старт берілді. Мұнда түзікләндіру эшләре, жиыштыру эшләре бара. Субботник гырли. Яңа ял ите орынында светильниклар кую эшләре эшләнә. Агач кисәләр һәм жиыштырулар да дәвам итә. Озна қайда яқты болсын. Шәһәргә кіру юлында яктырткычлы бағаналар утыртылды. Мыңыншы перекрестікні узып кеткен шақларда болды міне. Уразайға қайтам мен өзім. Міне бұл шаллы перекрестігіне тоже ешқына авариялар күзетлейді. Шындық білән бик сүйінәбіз, әлбәтті. Күз автомобильшілер үшін қотлаулы шыр. Яңғыр, қырау, тиз қараңғы түшу һәм бірінші қор. Бұлар барысы да юл қорқынышсызлығы проблемаларын кескінләштірі. Хауа шартларына кіші факторында үстесең, бұл хәліне тағын да қотлауландыра. Шулай 12 октябрь түнінде Әлмет районында 17 яшьлек Chevrolet автомобилі ертушісі машина ерту танықлығы болмаған келеш. Мұның үстеуіне исерік хәлді идаре етіп, қорқынышсыз тезлігін сайламай һәм юл қырына түшіп кете. Машина ертуші ауыр жарақатлар белән хастаханәгә китерелә. Моңа кадәр ул машина ерту таныклыгыннан башка автомобиль белән идарә итү һәм балаларны тотып тору җайланмасыз ерту өчен административ җаваплылыкка инде тартылган булган. 13 октябрьдә Әлмәт районы Казан-Оренбург автоюлының 242 шақырымында 58 яшьлек Лада автомобиле йөртүчесе 2 юлдан чыкканда 49 яшьлек машина йөртүчесе идарә иткән Шкода автомобиле белән бәрелешә. Нәтиҗәдә Лада йөртүчесе урында ук вафат була. Әлеге вакытта автоинспекторлар вазгыятьне ачыклый. Татарстан Республикасы буенча Ичке эшләр министрлыгы дәүләт автоинспекциясе юл йөрү кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәргә чакыра. Быел жылылық жиберу жидді аварийлерсіз башқарыла. Әмма кайбер күп фатирлы йортларда һәм социаль учреждениеләрдә проблемалар бар әле. Бу мәсьәлә шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков җитәкчелегендә штаб контролендә. Тынычлык урамы 1 адресы буенча эш барышының тикшерүендә безнең төшерү төркемендә булды. Әлмәттә жылыту сезоны 7 октябрьдә башланды. Бу көнне барлык идарәче компанияләр үй ишендәге бикләү арматурларын ачты. Ул вакытта белгечләр эшләтеп җибәрү көйләү эшләре якынча 2 атна дәвам итәчәк дип кисәтте. Бүгенге көндә шәһәр объектларының барысында да җылылык бирелгән. Белгечләр әйтүенчә, шәһәрдә зур аварияләр юк, килеп чыккан проблемаларны тиз арада тәүлек һәм ел көннәренең вакытына бәйсез рәвештә бетерергә тырышалар. Здесь у нас встречная работа с управляющей компанией. Монда без идарәче компания һәм җылылык шелтәрләре белән бергәләп эш алып барабыз. Хәзер шәһәрдә 5 авария теркәлгән. Бу Геофизик 5, 7, Совет урамы 104Б, Ленин урамы 43 һәм шулай ук 11 мәктәп янында. Кызганычка өйләр җылылыкны югалту белән бара. Чөнки Геофизик 5, 7 һәм Тынычлык урамы 1 адресында тулысынча ябык булмаган җылыту системалары. Шуңа күрә анда эшләрне оператив рәвештә бетерәбез. Оперативно устраняем все порывы. Бүген җылыту җайланмасында һава туплану еш очрый торган проблема булып тора. Мондый очракларда югары катларда яшәүчеләргә батареядан һаваны чыгарырга кирәк. В основном радиаторах. Күп фатирлы йортларда урнашкан радиаторларда һава агызу урыннары бар. Халык үзләре һаваны никадәр оператив рәвештә төшерсә, без һәр йортны шул кадәр тизрәк эшләтеп җибәрә алачакбыз. Кызганычка каршы идарәче компания физик яктан барлык фатирларны да кыска вакыт эчендә йөреп чыгып торбаларны яңадан эшләтеп җибәрә алмый. Сможет оббежать за кратчайшие сроки все квартиры и перепустить стихи.
Социаль учреждениеләргә килгәндә хәзерге вакытта бер балалар бакчасында эш алып барыла. Белгечләр билгеләп үткәнчә, җылылык иртәгә булачак. Җылыту системасы эшендә өзеклекләр килеп чыкканда, сез идарәче компаниянең диспетчерларына яки экранда күрсәтелгән ачык әлмәт хезмәте телефоны буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Салым түләргә вакыт җитте. Исегезгә төшерәбез. 1 декабрьгә кадәр барлык гражданнар үзләренең милек салымнарын түләргә тиеш. Бу милекнең барлык төрләренә кагыла. Шул исәптән күчемсез милек, транспорт чаралары һәм җир кишәрлекләре. Салымны федераль салым хезмәте сайтындагы салым түләүченең шәхси кабинеты аша яки банк учреждениеләре аша түләргә мөмкин. Салымнарны вакытында түләү шәһәр һәм төбәгебез эшчәнлегенә ярдәм итәргә, инфраструктураны үстерергә һәм тормыш сыйфатын яхшыртырга ярдәм итә. Азнакайда шәһәргә керү юлында яктырткычлы баганалар утыртылды. Бу эшләр күп санлы халык мөрәҗәгатьләренә нигезләнеп, кыска гына вакыт эчендә төзелеш фирмасы тарафыннан башкарылган. Теманың дәвамы алдагы видеоязмада. Безнең инде менә шәһәребездә барыбызда күрәбез, бөтен яклап та инде менә бу яктырткычлар, светильниклар куелып бара, бөтен шәһәргә керә торган яклардан әйтик менә Җәлилдән керә торган, Әлмәттән керә торган һәм инде Бөгелмәдән керә торган, Ютазы ягыннан керә торган юлларда бөтенесендә дә безнең урамлыклары куелган һәм инде менә бер як кына безнең калган иде. Яктырткычларсыз, светильникларсыз инде ул инде менә безнең Әсәпә яклап кергәндә, Азнакайга менә шул яктан безнең урамлыклары юк иде. Хәзер инде менә Аллаһка шөкер, ГДС программасы буенча инде шу юлга яктырткычлар, светильниклар куелды. Әлбәттә, бу мәсьәлә халыкны бик борчыган, чөнки тәүлекнең караңгы вакытында бигрәк тә борылышларда хәрәкәт итү куркынычлык тудырган. Хәзер бик уңайлы диләр машина йөртүчеләр. Әлбәттә, менә бу уңайлы инде безнең өчен. Баганаларда ут булу. Моңынчы перекрестокны узып киткән шакларда булды менә. Уразайга кайтам мен үзем. Менә бу Шаллы перекрестогына тоже еш кына авариялар күзәтелә иде. Шундый белән бик сөенәбез, әлбәттә. Утлар булу менә бик әйбәт булды инде. Элек менә караңгы иде, йөрергә яйсыз, менә кешеләр шүп түгәргә киләләр. Уңайсыз да. Хәзер менә яп-якты, рәхәт йөрергә дә шундый уңайлы, әйбәт эшләделәр. Рәхмәт җитәкчеләребезгә. Яктырту баганалары 2 километр 300 метр ераклыкка сузыла. Бигрәк тә борылышларны кулачлый. Уразай ягына 200 метр, Машаклыбаш ягына борылгач тагын 200 метр ара фонарь яктылыгында. Район халкының тагын бер үтенеше тормышка ашты. Баганаларда ут кабынды. Димәк, якын киләчәктә тәүлекнең теләсә кайсы вакытында хәрәкәтләнү өчен уңайлы булачак. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген шәһәр су саклагычы территориясендә район башлыгы Тимур Нагуманов район җитәкчеләре һәм шәһәр хезмәтләре белән берлектә киңәшмә үткәрде. Исегезгә төшерәбез. Проект торак һәм шәһәр мөхите милли проекты кысаларында гамәлгә ашырыла. Һәм аны төзекләндерү эшләре инде берничә ел дәвам итә. Бу хакта тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Его серым цветом и все, чтобы он не абсолютно там же. Күпер астындагы диварлар граффити белән буялган. Белгечләр билгеләп үткәнчә, бу вакытлыча гына. Якын арада бу хәвәскәрләр иҗаты бетереләчәк. Шулай ук планлаштырылган эшләрдән Бигеш елгасы ярын яшелләндерү. Монда үзәнне чистарту эшләре төгәлләнгән инде. Нам рогоз сюда надо. Рогоз можно по краям. Марат, надо рогоз сюда пересаживать, планировать. Его не знаю, когда. Сейчас или весной. Подумай. Если сейчас, то может уже начнешь. Они же, вы все же ковыряться не будете? Нет, не будем все. Подумай, может сейчас его с озера на лодке подплывешь, возьмешь или где-то. Хорошо? Здесь он нужен, актуален очень будет. Шәһәр су саклагычы территориясендә пирслар, ял итү урыннары, велосипедлар прокаты, сапбордлар һәм кафелар бар. Хәзер башка зоналар үсеше бара. Алар территориягә үзенчәлекле керү нукталары булачак. Төзелешнең чираттагы этабы пляж зонасын булдыру. Белгечләр монда душ, шишенү бүлмәләре, фонтаннар, шулай ук кофеханә барлыкка киләчәк дип билгеләп үтте. Хәзерге вакытта Җәүләр күперендә эш алып барыла. Ул пляж зонасын һәм су саклагычның икенче чиратын тоташтырачак. Су саклагычның каршы ягында да эшләр актив алып барыла. Биредә җәяүләр өчен яңа юллар булдырылган. Барбекю һәм пикниклар өчен зоналар җиһазландырылган. Балалар өчен күп функцияле уен комплексы урнаштыру планлаштырыла. Шәһәр халкы да су саклагычны яраткан ял итү урынына әйләнүен билгеләп үтә. Часто гуляем, постоянно гуляем тут. Мы же пенсионеры. Да. Очень даже нравится всем.
Не только что нам, и у нас дети сюда тоже приходят. Мы тут недалеко живем. Дети катаются. Спасибо. Шу кадәрлек, шуйбызга монда иң башыннан мында мотор итеп төзе башлагачтан мен килеп карап китәем. Менә шуннан бирле шунда йөрим. Элек, Каскадта да йөрим инде, монда да йөрим. Хәзер бит улгайгачтан җәү күбрәк иргәзләр менә шулай монда килеп әзрәк йөреп, әзрәк утырып, ял итеп китәм шунда. Проектның төп максаты табигатьтә ял итү өчен уңайлы һәм гармонияле урын булдыру. Әмма белгечләр әйтүенчә, килүчеләрнең бу зонага сак каравы, үз артыннан чүп җыюы һәм әйләнә-тирә мөхиткә зыян китермәүе дә бик мөһим. Чисталыкны булдыру өчен Әлмәттә көзге гомум шәһәр өмәләренә старт бирелде. Бу хезмәт кыш алдыннан шәһәрне тәртипкә китерү өчен эшләнә. Узган ял көннәрендә территорияләрне чистарту эшләре паркларда, предприятиеләр һәм уку учреждениеләре территорияләрендә, шулай ук ведомствосы булмаган территорияләрдә оештырылды. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Шүп капчыклары тиз тула, димәк халык оператив рәвештә эшли. Салкын һава торышына карамастан гомум шәһәр өмәсендә 200-гә якын әлмәтле катнашты. Гомуми тырышлык белән шәһәребезнең иҗтимагый территорияләре тәртипкә китерелә. Санитар чистарту чаралары Әлмәттә язын һәм көзен үткәрелә. Мы выходим на эти субботники для того, чтобы Без бу өмәлләргә шәһәребезне чистартыр өчен чыгабыз. Чистарсын, матуррак булсын дибез. Шуңа күрә халык та табигатькә карата сакчыл булса иде. Теләсә нинди чүп-чар белән туздырмасыннар иде. Ә без шәһәребезне һәрвакыт бизәргә, чистарту өстендә эшләргә әзер һәм бу коллективны бик нык берләштерә. А мы готовы всегда приукрасить наш город, выйти, поработать. Это очень сплочает коллектив. Biz hozir shaharimizni yangi yo'l itish o'rnida. Munda tuzuklantirish ishlari, җыештыру ishlari bora. Subotnik Gırli. Yangi yo'l itish o'rnida svetilniklar qo'yu ishlari ishlana, og'ash kesalar ham җыештырулар да davom etadi. Мундагы төп көч кыра агачларны юк итүгә юнәлдерелгән, чөнки бу территория буенча киләчәктә халык күп йөриячәк. Экология һәм төзекләндерү департаменты җитәкчесе Марат Юлдашев әйтүенчә, гомум шәһәр өмәсе кысаларында җыештыру өчен барлык участокларда юкка гына сайлап алынмаган. Аларның барысы да исемлек буенча бернинди ведомствога да карамый. Димәк, җыештыру эшләре дә моңа хәтле алып барылмаган. Убираемся на территориях, которые требуют. Без бүген көнкүреш чүп-чары күп булган урыннарда җыештыруны дәвам итәбез. Балакина урамында җыештыралар. Без Кларицеткин 36 территориясенә чыктык. Шулай ук су саклагыч зонасы да тәртипкә китерелә. Территорию в районе Кларицеткина 36. Также убираются на зоне водохранилища. Мондый эко-акциялар ярдәмендә ел сайын шәһәрдән чүп-чар чыгарыла. Битараф булмаган кешеләр берләшә. Быел да искәрмә түгел. Шәһәрнең чисталыгыннан тыш чит кешенең хезмәтенә һәм әйләнә-тирә табигатькә җаваплырак мөнәсәбәттә формалаша. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Да, сейчас допилюшат. Спорт темаларына. Җомга кичендә Дом карате спорт комплексында хәрби кадет лицейның ант кабул итү көненә багышланган ачык күрсәтмә чыгышы узды. Анда 80-дән артык спортчы катнашты. В Кукмаре я заняла 3-е место, а в Казани я заняла 1-е место. Тренировка вакытында спортчылар үзләренең казанышларын һәм күнекмәләрен күрсәтте. Яшь буынны югары нәтиҗәләргә омтылу, ирешүгә этәрде. У меня есть 1-е места в республиканских соревнованиях. Республика ярышларында урыннар алдым, чемпион булдым. Әти миңа «Карате пацан» фильмын карарга киңәш итте. Карагач кызыксындым. 4 яшемдә без монда килдек, ләкин яшем җитмәгәнгә мине алмадылар. 3 елдан соң яңадан килдем һәм менә инде 8 ел шөгыльләнәм. Я подождал 3 года, потренировался дома с папой и пришел сюда. Занимаюсь уже 8 лет. Сәламәт Татарстан төбәк иҗтимагый оешмасы президенты Виктор Клочков фикренчә, яшь буынны ватанпәрвәр итеп, хәрби патриотик һәм рухи тәрбияләү җитәкчеләренең бүгенге төп бурычы.
На тренировке наши дети находятся в дружном коллективе. Тренировкада безнең балалар дустана коллектив. Балалар һәр вакыт бер-берсенә ярдәм итә һәм хөрмәт белән карый. Без һәр вакыт бер-беребезгә карата әдәпле мөнәсәбәттә һәм ярдәмчел булырга тиеш икәнебезне өйрәтәбез. Тренировку вначале мы всегда проговариваем эти моменты, чтобы они вежливо относились друг к другу, всегда помогали друг другу, если нужна какая-либо помощь. Карате йортының генераль иганәчесе Татнефть компаниясе булган спорт комплексында атнага бер тапкыр нәни һәм өлкән спортчыларның уртак тренировкалары уза. Бу тәҗрибә уртаклашуда коллективта үзеңне уңайлы тою шартыда. Тут очень дружный коллектив. Тебя принимают как во второй семье. Монда бик тату коллектив, икенче гаилә кебек кабул итәләр. Һәр вакыт шөгыльләнергә уңайлы. Бар җирдә дә мондай урыннар юк. Все замечательно. И я хочу пригласить вас сюда заниматься вместе с нами. Дом карате – это очень хорошее учреждение. Карате йортында бер-берсен хөрмәт итәләр һәм ниндидер яңа нәрсәгә өйрәтергә телиләр. Бик яхшы тренерлар барысын да дөрес эшләргә өйрәтәләр, кыен вакытта ярдәм итә алалар. И рассказать, как делать все правильно и подсказать в трудный момент. Карате спорт үз-үзеңне яклый белү белән генә шикләнми. Бу уңыш сире булган дисциплина һәм алдынгы булырга омтылыш та. Карате йортында 47нче уку сезоны бара. Ушылырга теләүчеләр өчен спорт комплексы ишекләре ачык. Лина Хәсәншина, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтсел компаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.